إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Барша ғаламнарны юқтан бар қылып, бізні өзінің игі-шигі болмаған сый-хөрмәтләрендә, кең ниғмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мақтау һәм улуғлауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз дин кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның әмерләрен тиешенчә үтәгез. Аның тыйганнарыннан тиешенчә тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Азиз кардәшләрем, изге Рамазан айының дәврендә кишләрен барган дәресләрдә бик тә мөһим, бик тә куркыныч мәсьәләгә тукталган идек. Әгәр дә шушы мәсьәләне җомгага йөрүче кардәшләребезгә дә искә төшереп китмәсәм, барыгызны да үземне дә зур ниғмәттән, зур насихаттан мәхрүм итәрмен дип куркам. Шуңа күрә әлеге мәсьәләне бу җомгада да кузгатырга булдым. Ул да булса, мөхтәрәм җәмәгать, әҗәт мәсьәләсе. Әҗәт алу, әҗәткә керү, әҗәтле килеш яшәү, әҗәтеңне түләмәү, әҗәтле килеш үлү һәм башка куркыныч халәтләр турында исебезгә төшерәсем килә. Әҗәткә керү, әҗәткә алу, кемдер каршында әҗәтле булу. Әгәр дә без Аллаһның китабы Коръән һәм сөйкле пәйгамбәребезнең сөннәте аша бу мәсьәләгә карасак, без күрәбез, бу бик кеше өчен куркыныч халәт булып тора. Хәтта җәмәгать Коръәннең иң озын аяты Бакара сүрәсенең 282-нче аяты ул аятуд дайн дип атала. Әҗәт аяты дип атала. Аят долгы. Ул аятны укып тормыйм, ул иң озын аят Коръәндә. Аны тәфсирдән ачып укыгыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ул үзе әҗәтләрдән бик курыккан. Әҗәтләр хакында күп кисәткән. Безне әҗәтләрдән сакланырга чакырган. Әҗәткә алган кеше килешүне бозмыйча түләргә тиеш дип боерган. Әҗәткә кергән кешеләргә тизрәк ул халәттән котылырга өндәгән. Үзе дә әҗәтләрдән котылу, әҗәтләрдән имин булу өчен бик күп дугалар кылган. Анас ибн Малик радиллаһу анһу сөйләвенчә, мин Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдән Мәдинәгә күчеп килгән вакыттан бирле аның янында булдым, аның йортында аңа хезмәт иттем ди. Анас ибн Малик ул пәйгамбәребезнең хезмәтчесе булды, шулай бит. Һәм мин аның ди бер тапкыр дими. Кайчандыр бер вакыт дими, бик күп мәртәбәләр ди, многократно ди. Шушы дуга кылуын ишеттем ди. Һәм пәйгамбәребез әйтә иде ди: "Аллаһумма инни а'уду бика минал хамми вал хазани." Я Аллаһ, сакла мине борчылу һәм кайгырудан, вал аҗзи вал касали, гажизлек һәм ялкаулыктан, вал бухли вал җубни, саранлык һәм куркаклыктан, ва далa'ид дайни ва галабатир риҗал,
әҗәт йөгеннән, әҗәт авырлыгыннан һәм кешеләрнең каһарыннан диде. Бу Бухари һәм Муслим риваятләрендә килә. Шушы хадистә дугасында Пәйгамбәрбез сакла мине 8 нәрсәдән диде. Һәм шуның берсе итеп әҗәт йөкләреннән диде. Шуннан да җәмәгать кешенең әҗәткә керүе, кемнәндер әҗәткә ниндидер мал алып торуы, ул адәм баласы өчен зур йөк булып тора. Зур авырлык булып тора һәм зур бәла булып тора. Ни өчен? Чөнки әҗәтләр сәбәпле, мөхтәрәм җәмәгать, ике дус дошманга әйләнә. Карагыз, тормышта күпме дуслар элеккечә рәхәтләнеп, бер-берсен сагынып, бер-берсен кунак итеп, бер-берсенә кунакка йөришеп, бергә вакыт үткәреп, ләззәт ала алмыйлар. Кайчаннан соң? Бер-берсенә әҗәткә биреп торганнан соң. Шуңа күрә әҗәтләр сәбәпле кешеләр арасында дуслык, кардәшлек җимерелә. Әҗәт туган белән туганны айыра. Кайбер кешегә әҗәткә биреп күп еллар үтә. Һәм кай вакыт җәмәгать аның акчасы да кирәкми инде хәзер. Булды инде, онытылды инде ул әҗәт. Ләкин менә элеккечә аның белән исәнләшеп булмый. Элеккечә аңа ихластан елмаеп булмый. Әҗәт, акча бетте, онытылды инде ул. Беркем дә үлмәде, Аллаһка шөкер. Ләкин әҗәтнең җәрәхәте, кайтарылмаган әҗәтнең җәрәхәте күңелдә күпкә озакка кала. Шуңа күрә җәмәгать әҗәтләр кешелек, кардәшлекне җимерә, туганнарны айыра. Шуңа күрә Гомар ибн Хаттаб әйтә торган булган: әҗәтләрдән сак булыгыз. Ягъни булдыра алсагыз, кешедән әҗәткә берәйбер дә алмагыз. Сак булыгыз дигән. Әҗәтнең башы кайгы дигән, борчылу дигән. Чөнки син әҗәткә алганда борчыла башлыйсың. Кайчан бирер микән? Биреп булыр микән? Мөмкинлек табылыр микән дип. Башы борчылу ди, тревога. Ахыры война ди. Ахыры сугыш ди. Һәм шуңа күрә җәмәгать, менә без моны тормышта күреп торабыз. Хәтта җәмәгать әйтәләр бит, кешенең кем икәнен беләсең килсә, 3 нәрсә кирәк. Яки син аның белән күрше булып торырга тиеш. Күршенең белеп була кем икәнен. Яки аның белән сәфәр кылырга кирәк. Авыр, мәшәкатьле сәфәрдә яки кеше белән шул кадәр дуслашасың, яки аның белән бөтен күрешәсең килми. Сәлам бирәсең дә качасың. Ник дигәч, мин аның белән хаҗда булган, машалла, исән сау булсын. Кайбер кеше белән кочаклашып, үбешеп, гомер буе яшиләр хаҗдан соң бергә. Ни өчен? Чөнки сәфәр кем икәнен ача. Өченчесе, әҗәткә биреп торырга кирәк. Кешегә әҗәткә биреп торсаң, аның кем икәнен беләсең. Кай вакыт мин ишетәм кайбер кардәшләр турында. Алар шулар әҗәткә алалар, бераз вакытында кайтармыйлар дип, кай вакыт үземә килсәләр, минем хәтта специально биргәнем булды. Бүтән миңа килмәсеннәр өчен. Чөнки ул миннән качып йөрәчәк инде аннан соң. Шулай бит. Шуңа күрә җәмәгать кемнең кем икәнен беләсең килсә, яки күрше булып торырга, яки сәфәр кылырга, яки әҗәткә акча биреп торырга кирәк. Һәм җәмәгать чыннан да әҗәт кешене төнне белән йокысыз итә, көндез кешенең гыйззәтсез итә. Бәлки ул кеше уважаемый, хөрмәтле кешедер. Бәлки начар да түгелдер, ләкин аның әҗәте булгач, ул күкрәк киереп йөри алмый. Шулай бит. Әллә нинди яхшы кеше булса да, ул мәчеткә килсә дә, башын аска иеп кенә килә. Теге кардәш кенә булмасын иде инде, тагын әҗәт, миңа әҗәтем бар бит инде аңа дип теге. Менә шуңа күрә көндез галимнәр әйткәннәр, төнне йокысыз калдыра дигән. Йоклап булмый, ничек түләргә, шалтырата сиңа, яза, ишек төбеңә килә, хатының әйтеп җибәрә, туганнарың аша чыга, сине йокысыз итә, көндез сине гыйззәтсез итә, ягъни хурлыкка төшерә. Син хурлыклы кеше булмасаң да, хурланып йөрисең, мәҗбүр буласың, чөнки теңгә тиеш, маңа тиеш. Менә шулай итеп, Алла сакласын җәмәгать әҗәт афатыннан. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул әҗәтләрдән сакланды. Карагыз, Анас ибн Малик әйтә, гел шушы дуганы кылайды ди, сакла мине әҗәтләрдән дип. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нинди мәрхәмәтле, нинди рәхимле кеше. Әгәр дә сахабаларның берсе әҗәтле үлсә, Пәйгамбәрбез аның әҗәте түләнмичә җиназа укымады. Җиназа укымады.
Һәм моңа бик күп дәлилләр бар. Шуларның берсе Җабир радиллаһу анһу, бу Имам Ахмад риваятында хадис килә. Җабир ибн Абдуллах әйтә, бер кардәшебез вафат булгач, без аның тәнен юдык ди, гысыл алдырдык ди. Без аны да исле майлар белән сырттык ди, кәфен белән төрдек ди, күтәреп Аллаһның илчесенә килдек ди. Чөнки җир өстендә пәйгамбер булганда, ничек аны пәйгамбернең дугасыннан башка күмәсең инде. Килдек пәйгамбәребезгә ди. Һәм әйттек ди, я Расулаллах, тусалли алейхи дип әйттек ди. Намаз укыйсыңмы кардәшебез өчен? Булды, эш бетте, әйдә. Шуннан соң пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям шулай бер адым атлады да туктап калды ди. Ягъни җиназа укырга теләде, әмма туктап калды ди. Һәм әйтте ди, аның әҗәтләре бармы соң дип ди. Шуннан соң кешеләрнең берсе әйтте ди, динаран. 2 динар, 2 алтын тәңкә, 2 золотые монеты әҗәте бар ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям bir риваятта килә, борылып китеп барды ди, укымады, икенчесендә килә, үзегез укыгыз дип әйтте ди. Мин укымыйм дип әйтте ди. Шуннан соң нишләргә? Бу кешене бит пәйгамбәребезнең җиназасыннан башка җибәргә ярамый. Булар сөйләшә башлыйлар да, Абу Катада радиллаһу анһу сахаба әйтә, әйдәгез, аның әҗәте минем өстә ди. Һәм теге кешегә барып әйтә, сиңа ди әҗәтне ул түгел, мин түлим ди. Булдымы ди, килешә. Булар яңадан гәүдәне күтәреп пәйгамбәребезгә киләләр. Чөнки җиназаны алырга кирәк. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямга килә Абу Катада һәм әйтә, я Расулаллах, аның 2 динар әҗәте минем өстә ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям ярар дип җиназага ашыкмый. Ул нәрсә ди? Ул әйтә, әҗәтен бирәсе кеше ди, бу мәйеткә юкманың тәнкыйтеп үтән ди. Поручитель ди, үз өстенә алдымы ди, булды, бу кешенең әҗәте юкмы ди, мәйеткә әйтә. Тегесе әйтә, юк ди, аның миңа әҗәте юк ди, булды, бетте, вопрос решен. Чөнки кем хәзер? Абу Катада үз өстенә алды. Шуннан соң пәйгамбәребез җиназа укый. Икенче көнне мәчеткә килә дә, кая Абу Катада ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям Абу Катаданы эзләп йөри. Абу Катада әйтә, я Расулаллах, мин монда ди. Теге 2 динарның хәле ничек ди? Ничек аның хәле ди? 2 динар түләдеңме ди? Бу әйтә, я Расулаллах, соң ул кичә генә үлде бит әле ди. Ягъни минем әле табырга кирәк ул акчаны. Ул бит акча инде, аның үзе дә артык акчасы юк. Шулай бит. Әле тапмадым, я Расулаллах, үтим ди. Икенче көнне Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям тагын Абу Катаданы эзли. Эзләп таба да, кая ди теге 2 динарның хәле ничек ди? Кайбер риваятта икенче көнне, өченче көнне дип килә. Шуннан соң Абу Катада әйтә, я Расулаллах, мин түләдем ди. Хәзер кардәшеңнең тәнен суыттың ди. Менә хәзер ди. Вот только что остыло его тело ди. Карагыз, килешенгән, сөйләшенгән 2 динар түләнәчәк, ләкин динары түләнгәнче хамман ул ут эчендә була. Алла сакласын. Әгәр дә беркем дә түләмәсә. Шуңа күрә җиназаларда да без чакырабыз имамнарны, үзебез дә әйтәбез, җәмәгать, аның күп мәҗәте бар. Кемгә җәте бар? Әйтегез, калдырмагыз ишегездә. Түләргә мөмкинлек бар. Җәмәгать түли ала, ләкин кешене пәйгамбәребез мәрхәмәтле булган. Шуңа күрә җиназа укымаган. Чөнки ул белгән, әгәр дә кешене әҗәтле килеш Аллаһ хузурына җибәрсәң, аннан да газап көтә. Шуңа күрә ул беркемне дә газапка җибәрергә теләмәгән. Һәм җәмәгать, әҗәтле килеш үлү, әҗәтле яшәү бер бәла. Менә әҗәтле килеш үлеп китү ул бик зур бәла. Әгәр дә мөселман үз җилкәсенә кешеләрдән әҗәт җыеп, шушы әҗәтен түләмичә үлсә, Аллаһ белә аңа нәрсә ярдәм итә алыр микән теге дөньяда? Нәрсә аны коткара алыр микән? Хәтта җәмәгать иң дәрәҗәле, иң мәртәбәле үлемнәрдән саналган. Аллаһ юлына җихадка чыгып, шул җихадта шаһид китсә дә, әҗәте түләнмичә аңа җәннәт юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям Мухаммад ибн Җахш радиллаһу анһу тапшыра. Бу Имам Ахмад, Имам Ан-Насаи, Имам Хаким риваятларында килә. Мухаммад ибн Җахш әйтә, без ди бер вакыт, хәтта анда җәмәгать җиназа була ул. Бер вакыт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям янында торганда ди, утырганда, ул кинәт башын өскә күтәрде ди. Башын өскә күтәрде ди. Һәм уч төбен
Шулай маңгайына қойды дей. Маңгайына қойды, нәрседір болды, нәрседір келді. Ниндидер хабар. Шуннан соң айтты дей, Субханаллах. Нинди қаты кисету келді деп айтты дей. Какое суровое предостережение пришло дей, неспослано дей. Яғни Аллахтан ниндидер қорқыныш хабар келген, кисету келген. Шуннан соң біз бір-біз де дәшмәдік дей. Мында бүтінісі қорықты, нәрсе болған, нәрсе айта қазір. Бір кім дәшмәді дей, таралышы біттік дей. Икінші күнні түзмәдік дей. Һәм Мухаммад ибн Джахш айта, мен келіп сұрадым дей. Я Расулаллах, кеше сен қолларыңны маңғайыңа қойып әйтірлік нәрсе келді. Нинди қорқыныш кисету келді деп сұрадым дей. Шуннан соң Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты дей. Аллах білән ант етіп айтам дей. Әгәр дә бір мөселман Аллах юлына жихадқа шығып, шул жихадта өліп қалса дей, өліп қалса, һәм аның үстінде әжеті болса дей. Шуннан соң Аллах, ол өлді, болды, үтірділер аны, ол шахид кетті. Шуннан соң Аллах дей, аны яңадан тірілтіп тұрғызса дей. Ол яңадан жихад қылып, тағын шахид кетсе дей. Аннарысың Аллах аны үшінші мәртебе тұрғызып, тірілтіп, яңадан Аллах yolunda суғышып, үшінші мәртебе шахид кетсе дей, һәм аның үстінде төленмәгән әжеті болса дей, әжеті төленмеше ол жәннәткә кірмейешек дей. 3 тапқыр шахид кетсе дә кіші, кіші 3 тапқыр кете алмай біріншікті. Бір генә. 3 тапқыр шахид кетсе дә дейді Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Қалған әжеті күршісіне, туғанына, қардашына алып қойған теге ақшаны төлемей екен бір кімді, яки малны қайтармай екен, ол жәннәткә кірмей дейді. Бұл имам Ахмад, имам Ан-Насаи, имам Хаким риуаятларында келе. Шуңа күрә мұсылман кіші үшін әжетлі үлу зур бәлә, зур хәсрәт. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, мәйет дейді, әжеті білән бәйләнгән дейді, хатта шул әжеті төленгәнче дейді. Әжеті төле, һәм бик күп хадислар бар, ләкин аңа бір түгел 5 хутбада җитми, әжетлі килеш үлүнең зур бәләсен күрсәтергә. Һәм җәмәгать, бу дөньяда әжетеңне түлисең, можно решить деньгами. Акча бирәсең, мал бирәсең, ризалаштырасың теге кешене. Әйбер бирәсең, ләкин ризалаштырасың. Ә кыямәттә бу дөньяда акча белән ризалаштырмаган кешене нәрсә белән ризалаштырырга туры киләчәк? Намазларыңны бирәчәксең. Уразаларыңны бирәчәксең. Аның гынахларын алачаксың. Имам Муслим риваятында килә. Пәйгамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, кем әҗәтле килеш үлсә ди, ул әҗәтен динар һәм дирхам белән түгел, изгелек һәм гынах белән түләр ди. Динар, дирхам теге дөньяда юк, битте, валюта юк. Алтын, көмеш, мал, мөлкәт бер нәрсә тормый. Шуңа күрә теге кеше килә дә әйтәчәк, я Раббым, аның миңа тиеш акчасы. Миңа ул ризык алган иде, ул мине шуны алган иде, бирмәде, төләмәде. Акчаң юк, битте. Ул бу дөньяда гына акча белән хәл итеп була, җайлап майлап була. Ә теге дөньяда юк. Шуңа күрә Аллаһ синең изгелек һәм гынах белән түләячәк диде. Ничек изгелекләреңне бирәсең? Бирәсең. Изгелегең бетә икән, аның гынахларын үстең аласың. Син эшләмәгән гынахны фәрештәләр менә бу шушы гынахны эшләде дип язып куячаклар. Ни өчен? Чөнки синең аңа карата золымлыгың булды. Бу имам Муслим риваятларында килә. Һәм җәмәгать, әҗәтнең бәләсе шунда, әҗәтле булу ул сазлык, ул болото. Аңа кергән сайын бик авыр чыгарга. Аллаһ ярдәм итсен әҗәтле кешеләргә. Әҗәтсезләргә Аллаһ Тәгалә әҗәткә керүдән сакласын. Һәм ул сазлык башка бәләләрне китерә. Әҗәткә шуңган кеше гынахка шума. Ни өчен? Пәйгамбәр карагыз, бер кешенең әҗәте бар, икенче кеше килә дә әйтә, брат, син миңа әҗәтне кашан бирәсең? Менә киләсе атнага иншалла. Иншалла киләсе атнага. Юк, ул киләсе атнага. Аны эзләргә кирәк беренчедән, ул син эзләми. Син әйттеңме киләсе атнада дип? Син сүз сөйләдең, алдама. Син вагъда бирдеңме? Вагъдаңа хыянат итмә. Булдыра алмыйсың икән, син аны эзлә, ул син эзләмәсен. Бездә бит җәмәгать, бездә кредиторлар эзләп йөриләр. Бездә әҗәткә биргән кеше эзләп йөри. Ә тегесе качып йөри. Ә бит кирәк аңа. Шуңа күрә
шалтыратасың, сұрайсың, жоқ, болатынада болмай бит әле. Болмай екен, ник сен шалтыратмадыңсың, ник мен сеңа шалтыратырға тиіш. Сенің бит әжетің бар, менікі түгел. Шуңа күрә татар халқында әйткәннәр, әжетне кул белән бирәсең дә, аяк белән эзләп табасың дигәннәр. Аяк белән аласың дигәннәр. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, карагыз, субханалла, Бухари риваятында килә. Әҗәткә төшкән кеше ди, әҗәткә төшкән кеше сүзен сөйләсә алды ди, вәгъдәсен бирсә боза ди. Карагыз, кешене ол ялганга кертә әҗәт бәләсе. Алдамаган кеше алды башлый. Шуңа күрә җәмәгать бу сазлык дип атала. Шулай ук җәмәгать әҗәткә кергән кеше, әҗәтен түләмәгән кеше ул үз каршында бик күп изгелек ишекләрен ябып куя. Пока әҗәтен түләми, ул ишекләр ачылмый. Ни өчен? Чөнки әҗәтен кайтармаган садака бирә алмый. Ан садакасы кабул түгел. Чөнки әҗәтне кайтару фарыз, ваҗиб. Ул килешү, вәгъдә, иман. Садака бирү сөннәт. Синең ни хакың бар сөннәт үтәргә, әгәр син фарызың үтәлмәгән икән. Шуңа күрә монда изге булып садака өлеше бирмә, бар әҗәтеңне түлә. Чөнки синең садакаң кабул түгел. Менә Рамазанда үзебезнең мәчеттә генә 5 миллионлык ифтар кылдырдык. Аның бер тиене мәчеттән чыкмады. Кардәшләребез 150 мең көн сайын бирделәр. Әлхәмдүлилләh, bir 7-8 мәчеткә бирдек үзебездән калган акчаны. Безгә кирәкми, без аны таратабыз. Ничә районга бирдек, шалтыраттылар, без сездә акча күп икән дип. Әлхәмдүлилләh мәйтәм, бездә күп акча. Бирдек мәдрәсәләргә, ниләргә бирдек, Аллаһ кабул итсен. Ләкин әҗәтле кеше ифтар кылдыра алмый. Аның ифтары кабул булмый. Ни өчен? Чөнки аның өстендә ваҗиб тора. Ул залим була, әгәр дә теге кешегә бирмәсә. Ул аның акчасына ифтар кылдырып бирә. Шуңа күрә кемдер килә, хәзрәт, минем гомрәгә барасым килә, шул кадәр барасым килә, ләкин әҗәтем бар. Мәйтәм, миннән сорама, бар теге кешедән сора. Син аңа күпме тиеш, шуның хәтлек тиеш. Мәйтәм, бар сора, ул сине җибәрә икән, бар. Менә бала әтисенә килә бит, уйнарга чыксам ярыймы? Менә шуның кебек барасың да башыңны иеп сорыйсың, чөнки син аңа әҗәтең бар. Шуңа күрә җәмәгать нәрсә? Ул хурлык дигән менә шул инде. Менә шул. Шуңа күрә Алла сакласын, җәмәгать менә бу кешенең әҗәтле булуы, аның хакы юк. Мәчет салуда ярдәм итә, машалла, ә монда кешеләргә бирмәгән. Строитель, подрядчик, монда мәчет сала, муфти хәзрәт аңа мәсәлән почетный грамоталар, медальләр бирә, ә ул үзе ярты субподрядка түләмәгән. Тукта, әҗәтләреңне түлә. Изге булып мактанып бирмә, төшер өстеңнән. Синең ваҗипләрең бар өстеңдә. Алар хаҗың да, гомрең дә, ифтарың да, садакаң да, мохтаҗларга ярдәмең дә кабул булмый, әгәр дә син үз өстеңдә ваҗибны төшермәсәң. Шуңа күрә ишекләр ябыла, Алла сакласын. Шулай ук әйтергә кирәк шуны, җәмәгать, әҗәтле булу ул кыллык. Кызганыч, күп кешеләр үз тормышларында шушы кыллыкка кирергә мәҗбүр булалар. Ләкин беләбез, исламда кешене кыллыктан азат итү зур савап. Әгәр дә кемдер сиңа тиеш икән, һәм ул тырыша икән сиңа кайтарырга, ләкин бөтенесен дә булдыра алмый икән, вакытында булдыра алмый икән. Әгәр дә син кардәшеңә карата мәрхәмәтле була алсаң, нәрсәсенәдер күзеңне йомсаң, нәрсәсендер кичектерә алсаң, нәрсәсендер гафу итсәң, Аллаһның рәхмәте сиңа булачак. Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, булган шундый бер кеше ди, жил на этой земле такой человек ди. Ул үз гомерендә әллә ни изгелекләр кылмаган. Менә аңа беркем дә әйтә алмый, "О, шундый изгелек кылган, бу шундый" дип беркем дә әйтә алмый. Ләкин аның акчасы булган. Һәм ул кешеләргә әҗәткә бирә торган булган. Акчамы, ризыкмы, ашлыкмы, ипиме, акчада гына түгел. Шулай бит, кемгәдер ипи юк, баласын ашатырга ипи алган, кемдер финиген алган, кемдер башкасын алган, ул әҗәткә бирә торган булган. Һәм аның хезмәтчесе әҗәт сроклары җиткәч, шул әҗәтләрне җыя торган булган. Ул үзе йөрмәгән инде, аның кешесе булган, ул шулай җыеп биргән. Ләкин шушы кешене әҗәт җыярга чыгарып җибәрер алдыннан, ул аңа шушы сүзне әйтә торган булган. Бар шунда, әгәр кеше әҗәтен бирә алса, ал дигән. Ә кайсы әҗәтен бирә алмаса, кичер дигән. Мәсәлән, 10 кило
ипинең 5 кенә килосын бир алса, би ал дигән, 5-сен кишер дигән. Может, безне дә Аллаһ кишерер шуның өчен дигән. Ягъни мәрхәмәтле булган. Аллаһ Тәгалә бу бәндә үлгәч, бәндәсен, шушы бәндәсен каршына бастырган. Һәм сораган. Пәйгамбәр саллаллаһу хадисе бу. Әй бәндәм дигән, әйт, нинди изгелегең бар, мин сине гафу итер өчен дигән. Шуннан соң әйткән, я Раббым, юк минем әллә ни изгелегем дигән. Ләкин мин, син миңа акча бирдең дигән, мал бирдең дигән, ризык бирдең, мин әҗәткә бирәйем дигән. Һәм әҗәт җыючымны җибәргәндә, мин аңа һәр вакыт әйттем дигән. Кеше булдыралганын ал, бирергә булдыралганын, булдыралмаганын кичер, Аллаһ та безне кичерер дигән. Аллаһ Тәгалә нәрсә дигән? Минем кичерергә правым күбрәк синекеннән дигән. Син дә даже гафу иткәнсең дигән. Ә минем хакым кичерергә синекеннән күбрәк дигән. Шуңа күрә мин дә сине гафу иттем дигән. Мин дә сине гафу иттем дигән. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә кеше тырыша икән, сәбәбен эзли, эшли, хезмәт итә, тегендә чаба, монда чаба, ләкин вакытында бирә алмый икән, әз генә кичектерсәң, сиңа моның әҗере булыр. Әгәр дә кеше тырышып бөтенләй бирә алмый, ләкин бер өлешен бирә икән, әгәр дә кичерергә көчең булса, кичер, бу синнән садакадан китер. Шуңа күрә менә монда әлбәттә мөселман кешесе мәрхәмәтле булырга тиеш. Әлбәттә инде башыңа менеп кешеләрнең мәрхәмәтлелегеннән файда күреп, уйнап йөри торган мәкерле кеше булмаса. Шундый турында хәерле кешеләр турында сүз бара. Һәм җәмәгать шуны әйтергә кирәк, әгәр дә кеше әҗәткә кергәндә аның нияте изге булса, әгәр дә Аллаһтан ярдәм сорап, истихара кылып кирсә, ихластан сораса, бирәчәкмен дип, Аллаһ аңа ярдәм итәчәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, бу Бухари, Муслим риваятларында килә, кем кешеләрнең малын алганда ди, ихластан мин аны кайтарам иншалла дип барса ди, Аллаһ аңа кайтарачак ди, малын ди, ярдәм итәчәк. Әгәр дә ул кемнеңдер малын алганда, мин бу малны һәлак итәм дип барса, Аллаһ аны һәлак итәчәк ди. Шуңа күрә изге ният булса, Аллаһ ярдәм итә. Һәм соңгысы җәмәгать, менә үзебезнең бер кардәшебез. Әлхәмдүлилләh, ничә еллар шөгыльләнә хаҗ белән. Хаҗ ул шундый бер, анда кай вакыт алдап та китәләр, чөнки анда әллә ничә ил, самолет вакытында килми, тегесе, булса, беләбез инде, хаҗ белән янучылар булды. Һәм бер елны ул кардәшебез шушы хаҗ белән янды. 130 кеше. Ул аңаларга акча тиеш калды. Ул вакытта аның инде бер 5 миллион тирәсе иде. Бер 2 квартира инде. 2 квартира. Әллә ни күп тә түгел, чөнки кемдер 100ләгән миллионга утырды, шулай бит. Шуннан соң бу кардәш әйтә, мин үзе белән аның белән сөйләштем. Ул әйтә, мин дә нәрсәм бар саттым ди. Чөнки мин әҗәтем бар ди. 130 кешедән мин расписка алдым ди, мин сезгә акча тиеш дип ди. 130 кеше. Бөтенесен әйттем ди, бу минем өстә дип әйттем ди. Үзем белмим ничек түләргә. Мин ди нәрсәм бар шуны саттым ди. Нинди туганыма барып акча сорадым ди. Минем калды 2 миллион ди. 2 миллион, почти бер квартира инде калды әле ди ул вакытта. Сорар туганым калмады, сатыр әйберем калмады ди. Машинамы да саттым, бөтен әйберем саттым ди. Шуннан соң мин ди алдым да кагазга яздым ди, күпме кешегә тиеш. Һәм Аллаһтан ярдәм сорыйм, намаз сайын. Ул ди килеп терелсә шул хатлык сорыйсың икән хәзрәт ди. Намаз сайын бөтен сөннәттәге дугаларны өйрәндем ди, пәйгамбәребез өйрәткән, әҗәттән кытылдыра торган. Шуннан соң нәрсә эшләдем ди? Кагазга яздым 100 танышымны ди. Имена 100 моих знакомых ди. Кемне мин белән мәчеткә бергә йөрибез ди. Һәм шуларның 100-нә дә килдем ди. Һәм әйттем ди, брат, менә минем әҗәтем бар 2 миллион. Бир әле миңа 20 мең әҗәткә 10 елга дип әйттем ди. На 10 лет. Чөнки мин беләм, мин аны түләй алмыйм ди. Бер елдан мин аны түләй алмыйм, әйттем ди, 10 ел. Әгәр 10 ел эчендә үлсәм, сиңа түләй алмыйчы, мине гафу ит дип әйттем ди. Кемдер көлде инде ди. Кемдер нитте ди, кемдер сөйләшмәде ди, кемдер 5 мең бирде ди. Кемдер 10 мең бирде ди. Кемдер 20, кемдер 50 мең бирде ди. Менә ди 5 меңне алдым ди хәзрәт. Һәм шундук теге 5 меңне алдым ди, нине кемгә тиешми ди, шундук җибәрдем ди. Кисәмә берсен дә кертмәдем ди. Менә шулай җибәрдем. 3 ай ди, шулай эшләдем ди. Шуннан соң бер көнне кагазларны салдым, бу битен төнне йокламый, көне буе сорый, дуга, шаба тегесенә бусына. Шуннан соң мин ди
Әҗәт дәфтәремне алдым да саный башладым. Күпме калды микән әле? Шушы 5-10 мең тарата 2 миллион. Хәзрәт ди, бер тиен калмаган ди. 3 айда ди, мин 2 миллионны түләдем ди. Бер хаҗига әҗәтем калмады ди. Хәзер калды нәрсә ди? Тегеләргә түләргә ди. Шушы кардәшкә 20 мең биреп торган икенче дустым 1 елдан соң миңа кайтарды ди. Һәм мин сорадым ди, күпме калды ди? Бетте дип әйтте ди. 1 елда мин 2 миллион түләп бетердем ди. Аллаһ Тәгалә ди, бүтән юлны ачты ди. Менә шуңа күрә мин моны җәмәгать ни өчен әйтәм? Бар кешеләр 1 ел вәгъдә итеп йөриләр акча түлим дип, ләкин түләмиләр. Бар кешеләр 2 ел, 5 ел, 10 ел түлим дип йөриләр. Аллаһ Тәгалә мәрхәмәтле һаман үтерми аларны. Чөнки үлсә ул әҗәтле китә. Менә шуңа күрә җәмәгать түлим дигән кеше ул әз булса да түли ул. Ул юлын эзли. Ул үзенең тамагын мәхрүм итә, ләкин әҗәтен түләр өчен бүтән сәбәбен кыла. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән сораган мондый мисаллар җәмәгать, монда бүтән күбегездән сөйли аласыз менә. Ләкин Аллаһ Тәгалә ярдәм итә. Шуңа күрә Раббым Аллаһ беренчедән безне әҗәтләрдән сакласын. Раббым Аллаһ кемнәр әҗәткә керде, аларга юлларын ачып, хәләл булган, бәрәкәтле булган ризыклар бирсен. Шул әҗәтләреннән котылырга Аллаһ Тәгалә аларга ихласлык бирсен, тырышлык бирсен, аңлатсын. Ә инде кемнәр әҗәтле киткән икән, Раббым гафу итүче. Аллаһ Тәгалә гафу итсен. Һәм арабыздан кемнәр вафат була икән, әҗәтләрен язып калдырсын. Балаларына, хатынына, моторын, менә мин үләм икән, минем белән бер нәрсә була икән, мин менә шуңа шулай тиеш, шуңа шулай тиеш. Мине әҗәтле Аллаһ янына җибәрмәгез, анда будет плохо дип әйтсен. Шуңа күрә Аллаһ сакласын. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафа'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.